Сагынганда ак болытка кара. Ак болытлар болып мин ага. Шыбыр-шыбыр яңгыр яуа димме. Күз яшьләре болып мин тамам. Шыбыр-шыбыр яңгыр яуа димме. Күз яшьләре болып мин тамам. Сагынганда ак буранга кара. Ак бураннар болып мин ява. Ак бураннар адаштыра димме. Адаштырган сине мин хаман. Ак бураннар адаштыра димме. Адаштырган сине мин Дингезләр булып мин ага. Ярларына дулкын кага димме. Йөрәгеңә килеп мин кага. Ярларына дулкын кага димме. Йөрәгеңә килеп мин кага. Йөрәгеңә килеп мин кага. Йөрәгеңә килеп мин кага. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.